Qozanda Татарстандағы бірінші хәрби патриотик тәрбие өзегі ашылды. Анда булашақ ил сақшылары күнігулер ұза хәрби әзірлік негізлерін үзләштірі, яз көне хәрби қызметке шақырылған егетлер хәзір медицина текшерінуін үтті. Алда оларны хәрби қызмет күті, қайбірлеріне мақсус чәслерді қызмет ету мүмкінлігі де бар. Толырақ келесі репортажда. Гадәти тормыштан армия хезмәтенә суқмак хәрби комиссариатта башлана. Хәрби хезмәткә чакырылучылар башта медицина тикшерүен уза. Кирәкле кабинетларны зилләр, хәрби белгечлек белән кызыксыналар. Профессия техник-программист. Мин белгечлегем буенча программист. Шушы белгечлек буенча компьютерларга бәйле урында хезмәт итәргә теләр идем. Хәрби хезмәткә чакырылучылар арасында истабарлар да бар. Бу юнәлеш аларга тормышта үзләрен табарга мөмкинлек бирә. Гадел Гатауллин истабарлар хәрәкәтендә. Ул булачак солдат. Элекеге солдатлар турында да күп нәрсә белә. Берничә экспедициядә катнашкан. Был на многих экспедициях в Либане, на Зайцевой горе, на Невском пятачке. Летом ухожу. Зайцевая гора, Невский тирәсендә эзләнүдә катнаштым. Җәен хәрби хезмәткә китәм. Махсус эзләнү батальонында хезмәт итәчәкмен. Махсус эзләнү батальоны Россия кораллы көчләренең уникаль бүлеге. Хәрби истабарлар составына эләгүе җиңел түгел. Гадел өчен ул гадәти хәтер вакытысына әйләнгән инде. Мальчик должен уметь и обращаться с оружием. Эзләнү отряды бер юнәлеш, армия корал белән дә эш итәргә, ватанны сакларга да өйрәтә. Бу бик мөһим. Мондый батальонның булуы бик яхшы. Россиядә язгы чакырыш кампаниясендә армиягә 130 мең егет чакырыла. Сәламәтлекләре, белем дәрәҗәләре нигезендә хәрби частьларга тараталар. Оборона министрлыгында хәрби хезмәткә чакырылучыларның хәрби хәрәкәтләр алып барган урыннарга җибәрелмәвен билгеләп үттеләр. Фарис Мөхәммәтов, Вадим Струминский, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары.